Дуслар әйтәләр бит, кайгы ишек шакып килми дип. Менә бу Мәскәүдә булган, Крокус Сити холлда булган вакыйга, кайгыларын уртаклашам. Нәрсә әйтәсе килә, менә бер-берсенә каршыда килә торган әйтемнәр дип әйтик инде. Ходай сакланганны гына саклыйм ди. Яисә язмыштан узмыш юк. Ничек инде менә язмыштан узмыш булмагач, нигә сакланырга соң? Миңа калса, без барыбыз да Ходай кул астында. Менә 28 март көнне без булырга тиешек нәкъ шушы залда. Без билетлар да алып куйган идек. Менә гомеремдә бер тапкыр да мин русча әйткәндә живьем терек килеш караганым юк Comedy Club. Әнисе әйдә бер Comedy Club карап кайтыйк әле, үземә дә алыр идем дигәнем берәр идеялар, фикерләр. Миләүшә белән без булырга тиешек 28-е. Тик менә шушындай вакыйга булып, бу концерт инде булмый. Нәрсә әйтәсем килә? Мы полагаем, Бог располагает инде руслар әйтмешли. Шуңа күрә Ходай кулында бөтенебезнең тормышы. Барыгызга уңышлар, исән саулык иң мөһиме.